Аның уңай яклары һәм җитешсезлекләре ни дип уйлыйсыз? Бөтенесе әйбәт шикелле миңа. Бөтен ягы да. Зыян тигән юк. Иң яхшы ягы инде аның аның көлә белә. Үзеннән дә көлә белә. Юморлы. Аннары бик мобильный, бик күп җири, жәллим. Күп җиргәннән бер дә җал да юктыр инде. Начар яклары буенча. Һәрбер вак президентка вакытында китерергә кирәк. Аңладыңмы? Путинга да шулай, аңа да шулай. Вот анасы кеше ни инде ул әйбәт булачак. Теге ни воспоминаниях. Җитешмәгән якларын мин уйламыйм, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Яшибез әйбәт, эшләгән кеше ашый, эшлибез, куанабыз, рәхмәтләр яусын. Эшлибез, менә 70-кә җитәм, бер көн дә өйдә утырганым юк. Барсы яхшы. Самый яхшы, гел улыбается, никогда не, этот, не унывает, как говорится. Шунысы ярата, яхшы. Начар ягын белмим. Безнең өчен иң әйбәт. Рәхәт яшәсеннәр, таза булсыннар. Безгә пенсия бирсеннәр. Өстәсеннәр. Бу теләкләр инде, әйеме? Ә? Теләкләр булды инде бу. Әйе. Ә, иң яхшы ягы җитешсезлеген әйт. Әйбәт, әйбәт. Яхшы, иң яхшы әйбәт. Ни, исән булсын, таза яшәсен, рәхәтен күрсен балаларының. Недостатков не знаю, не могу сказать недостатки. А положительное, что у нас мир, спокойствие, достаток. Положительно, конечно, уже давно работает. Только положительные стороны. Положительно только. Недостатков нет. Нет. Бөтен ягы да яхшы, бик яхшы җитәкче. Рәхәтләнеп эшләсен. Башка сүз юк, исән сау булсын. Җитешсезлеге юк. Юк. Рөстәм Минем, Миңнеханов. минем өчен юк. Кимчелексез кеше булмый торгандыр, но шулай да уңай яклары бик күп инде. Алхамдулилла. Киләчәктә дә шулай әйбәт кенә матур гына эшләп йөрсеннәр, сау сәламәт көйгә.